Безнең милләтебез Аллага шөкер талантлы шәхесләргә бай. Бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Раил Шәмсуаров белән. Һәм шулай ук Камал театры хезмәткәре, алып баручы Зөлфия Шәмсуарова. Аларны инде ир белән хатын дип әйтсәк тә дөрес булыр, шулай бит? Әйе, нәкъ шулай. Саумысыз, хош килдегез. Сез ничек хәлләрегез? Хәлләребез бик әйбәт. Җәйләр ничек уза? Җәйләребез эш белән, шулай. Җәй башландымы ни әле ул? Башланды инде, без 28 июньдә, бүген җәйнең инде 28 көн үтеп биткән, сезоннарны яптык. Ләкин яшерен батырын түгел инде, мактанып та әйтсәк була, горурланып та әйтсәк була. Театр артистлары алар тик тормый. Алар һәр вакыт эштә. Җәйме безгә, кышмы аермасы юк. Я радио, я телевидение, я нәрсәдер яздырабыз, я нәрсәдер укыйбыз. Сез нинди эшләр белән мәшгульсез? Элек-электән театр белән радио ул бергә иң кулга-кул тотынышып бергә эшләгәннәр. Шулай бит радиода ул бердән-бер шундый яктырту чыганагы булып саналган. Шуңа күрә без дә менә шушы чылбырны өзмибез, дуслык күперен дәвам итәбез. Безнең дә менә шундый бер проект барлыкка килде. Безнең шулай үрелеп бара. Ул проектның махсус яңа шундый үзенчәлекле тапшыру радио сериал дип тә әйтсәк була. Аның исеме Милләтем бизәкләре дип атала. Һәм нәрсәдән гыйбарәт инде ул? Белгәнебезчә, анда менә 2 линия буенча бара. Аның берсе сезнең мәхәббәт тарихы, ә икенчесе Без мәшһүр язучылар турында аларның иҗатларын яктыртабыз. Язучыларга түгел, артистлар, шулай ук Мен тарихларыбызга нигез салучы татар әһелләрен барлыйбыз. Тамашачыларга, тыңлаучыларыбызга танытабыз. Һәм безнең икенче линия итеп, безнең менә шул икенче линия кызыксындыра. Нишләп менә шул безнең тарихыбызга нигез салучы, аларга үзгәреш кертүче мәшһүр әдәбиятчыларыбыз линиясенә сезнең мәхәббәт линиясенең ни катнашы бар? Бу аңлыйм персонаж кебегрәк бит. Бу бит инде Раил белән Зөлфияның мәхәббәт тарихы түгел. Шуңа нигезләнеп булса да, сезнең анда исемнәр ничек? Безнең яңа исемнәр. Минем исемем Илһам, аның исеме Мәдхия. Менә бит. Исемнәрне үзебез уйлап табып. Әйе. Шундый тапшыру, иң беренче тапшыруыбыз безнең багышланган иде Хәсән Туфанга. Хәсән Туфан тапшыруын башланып киткәндә, шунда без үзебезне таныштырабыз. Мин үземне ничек таныштырам икән дип башлап китәм мин. Шунда аннары менә бит миңа да исем табылды дибез. Аннары мин менә бер кызны яратам дим инде, аңа сокланам дип тамашачыларга сөйләм. Ул Мәдхия инде. Әйе. Шулай үрнә шуннан башланып китеп, үзебез белән таныштырып, аннары шуннан әкертенә үзебезне тамашачыга җәлеп итә башлады. Мәхәббәт линиясын, мәхәббәтне аңлатыр өчен бит анда хисне ничектер фигыль, эш, гамәл белән аңлатырга кирәк. Кем җырлый, кем бии, кем сөйли, кемдер яза. Менә язучыларыбыз билгеле Хәсән Туфаннан башлагансыз, ул инде сөргенлектә булса да, ерак юллар урап кайтса да, ул үзенең хатыны ярату турында нәрсәләр генә язмаган, нәрсәләр генә эшләмәгән, нинди генә хатлары юк, шулай бит. Ә менә сез хисләрен ничек аңлатасыз? Радиода. Минем Илһам кайым җырлый инде ул. Әйе. Без төрле хәлләргә юлыгабыз да, төрле вакыйгалар килеп чыга безнең, билгеле безнең бер генә урында бармый бу вакыйгалар. Без я музейга эләгәбез, я театрда булабыз, я урамда, паркларда, төрле-төрле Казан безнең матур җирләрендә йөрибез без. Һәм менә күп очракта минем Илһам җырлый. Берәр куплет җырламыйсың син? Мәдхия сырысында. Күктә йөзгән ак болыттан син кайдан дип сорадым. Шул болыттан тамчы тамды, кирпекләрем чыланды. Шул болыттан тамчы тамды, кирпекләрем чыланды. Бу җыр безнең Гаяз Исхакыйга багышланган тапшырудан иде. Менә сез әйтеп киттегез бит инде, менә мәхәббәт тарихын. Аны сез үзегез авторлармы, үзегез уйлап табасызмы? Я булмаса ниндидер әсәрләргә таянып эш итәсезме?
Гомумән бу Болгар радиосы җитәкчелегенең хыялы булса, әлбәттә хыялларны тормышка ашыручылар да кирәк. Бу тапшыру Татарстан Республикасы президенты каршындагы Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә оештырылды. Һәм аның идеясе Рездәпа Нигъматуллинаныкі Болгар радиосында эшләүче. Һәм без инде аның сценарий авторлары һәм төп геройлары. Демәк, материалында тулысынча сез үзегез туплыйсыз. Үзебез туплыйбыз, архивта утырабыз бит инде без, архивта барлыйбыз, бөтен радио фондында сакланган. Шундый тарихи архив, бик кадерле архив, андан күпме мәгълүмат тыңлап утырсаң, көннәр буе рәхәтләнеп тыңлап утырып була. Һәм шуны безне тапшыруын туплаучы Әлфинур апа. Ул да бик зур өлеш Ул кертә. безгә юнәлеш биреп, менә шул музыкаль бизәлешне дә ул ясаучы. Менә безнең тарихи шәхесләребез, ул шәхесләр бөтенесен әйтик инде. Иҗат булсынмы, спорт булсынмы, сәясәт булсынмы, безнең шәхесләребез байтак, Аллага шөкер. Алар турында күп язылды бит инде. Күп сөйләнде. Менә шул күп язылган, сөйләнгән нигезләргә, тарихи чыганакларга таянып эш итәсез. Менә без белмәгән ниндер фактлар, яңа әйберләр ачыламы? Шул изләрендә. Менә шул табабыз име, шулай табыла. Без белмәгән нәрсәләр. Менә сез шуны әйттегез дә инде. Без аны менә иң мөһим әйберләреңне кисеп алып, шуны ялгап, яңадан унутылган мәгълүматны тан тамашачыга җиткерәбез, яңартып алабыз. Димәк, менә шул 15 минут эченә ниндидер мәгълүмат җиткерер өчен без башта бөтенләй тулай барлыйбыз, бөтен мәгълүматны ул шәхесне тирәнтен өйрәнәбез һәм менә шул 15 минут кысаларында гына без шуны җиткерергә тиеш. Әле бит безнең тармагыбызда бар менә мәхәббәт линиясе дип әйтәбез бит инде. Мәхәббәткә вакыт аз каладыр инде булай булыш. Чөнки ул тыңлаучыга да күңелле, ниндидер фактлар гына тыңлап утыру түгел, ниндидер саннар анда еллар тыңлап утыру гына түгел, инде безнең мөнәсәбәтләрен дә тыңлап алалар. Бу тапшыру кайчан эфирга чыга, кайчан тыңларга мөмкин аны? Бәлки әле тамашачыларыбыз тыңлый да алмагандыр. Ул атна ахырында шимбә-якшәмбе көннәрендә 11 сәгать 24 минутта чыга. Һәм без аны Болгар радиосы ешлыгында дулкыннарына ишетәләр шулай бит. Һәм моның әле тагын бер тармагы бар икән, оныттык. ВКонтакте сайтында, шулай ук Болгар радиосының төркемендә Мәйданчык бар, анда шул шәхеснең фотосын куябыз Милләтнең без. бизәкләре сәхифәсе ачылды. Без Раилнең яки Илһамның инде талантын тыңлап үттек. Алып барышы буларак синекен дә ишеттек әле. Чөнки син бик оста тиз әйтемнәрне сөйлисең. Тиз әйтүче әйтергә бер. Әйе. Менә башыңа нинди килә? Караңгы көзге көннәрнең кичендә Казаннан коңгырт кара күзле кыйгаш кара кашлы Кала кызы Кадрия кунакка кайтты. Кала кызы Кадрияның карлыгачта кара кашларына карлыганда кара күзләренә каралта кот битне шок катып карап калды. Субханалла. Biz de sizge şok katıp karab oturduk. Sizge uңышлар tilep kalabız. Иң яраткан урамыгыз Казан шәһәрендә. Баман урамы. Мин шәһәр әйттем. Иң яратмаганы бу димәк. Яратканы? Парклы урамнар. Бакчалы урамнар. Zülfiye sizniki. Иске бистәдер инде. Ул Илһам белән килешә инде, ул мәдхия. Без сезне тагы да сезгә якынрак урам белән таныштырасыбыз килә, тамашачыларны шулай ук. Ул нинди урам дип белисез? Галиәскәр Камал урамы. Оныкка килгән өчен рәхмәт, һәр юнәлештә уңышлар сезгә.